Көргенімізше Восход урамында юл инде циклендірілген, қазір тротуарларны эшлиләр. Сыйфатлы һәм имен юллар ил-күләм проекты буенча бирдә 1,5 чакрым юл циклендерелә. Инде машина кую урыннары булдырылган, тиздән юл билгеләре һәм яктырткычлар да урнаштырыла. Монысы Әмирхан проспекты бирдә Маршал Чуйков урамыннан алып Михаил Мил урамына кадәрге юлны циклендерәләр. Быел ил-күләм проекты буенча башкаладагы 6 урамда ремонт эшләре башкарыла. Каждый объект выбирался. Һәр объект берничә төрле сәбәпкә карап сайлана. Кайдадыр машиналар һәм җәмәгать транспорты бик күп йөрү сәбәпле юлларны тузган, кайдадыр иминлек кагыйдәләренә җавап бирмиләр. Хәзер республикада юл транспорт һәлакәте иң күп була торган 68 урын ачыкланган. Машиналар катнашындагы авария һәм кеше бәрдертү очраклары трассада һәм республиканың зур шәһәрләре юлларында килеп чыга дип белгечләр. Куркыныч урыннарда чаралар күреләчәк. Сейчас концентрация ДТП там. Юл һәлакәтләренең күбесе тизлекне арттырганга килеп чыга. Мондый урыннарга аны киметүне таләп итүче билгеләр куела. Борылышлардагы мохшарны узып китү урыннарында махсус сызыклар булдырылачак. Трассаларда тимер киртәләр урнаштырыла. Барлык эшләрдә ЮХИДИ хезмәткәрләре белән килешенеп эшләнелә. Халык юлларда колеялар барлыкка килүдән дә зарлана. Алар бигрәк тә машина күп йөри торган урыннарда хасил була. Третий год. Без 3 ел рәттән Казан, Чаллы һәм Әлмәт кебек зур шәһәрләрдә тузмый торган катнашмалар кулланабыз, ләкин әле мәсьәлә тулысынча шишелмәде. Тизлек зур булганда көпчәкләр юлда эз калдыра. Тизлек зур булмаганда, мәсәлән, шәһәр үзәкләрендә колеялар юк. Юлларның сыйфаты турында халыкның үз фикере. Качестволары начар, чөнки бу 1 елга гына җитә. Улайха яңаны җәяләр, 1 елдан соң тагын бөтенләй ишелеп бетә. Сейчас все хорошо, все отлично. В сравнении с Россией по всей то. Россия төбәкләре белән чагыштырганда бездә яхшырак инде. Нет, чтоб ночью делать, днем делать, перекрывать. Төзекләндерү эшләрен көндез ясыйлар, төнлә чыксалар әйбәт булыр иде. Кеше эшкә барганда бөкеләрдә утырырга мәҗбүр. Быел республикада имен һәм сыйфатлы юллар ил-күләм проекты буенча 90 чакрымнан артык юл төзекләндереләчәк. Моның өчен 60 миллиард сумнан артык акча бүленгән. Транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгында әйтүләренчә, төзелеш материалларына бәя арту тоткарлыклар китереп чыгармаган. Эшләр график буенча бара. Импортны алыштыру һәм техника сатып алу федераль дәрәҗәдә көйләнгән. Шулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.